الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد الله سبحانه وتعالى жұмға күнінде әрбіріміздің қылған ғамәлләребезне қабуллардан әйләп, дұғаларыбызны қабуллардан әйләп, қылған хаталарыбызны, бәндәшілік белән қылған гөнаһларыбызны гафур рахим сифаты белән истигъфар ғафу әйләсә иде. Бүгенге көндә кызганычка каршы безнең өммәттә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең өммәтендә безнең татарлар арасында бөтен җирдә ул бардыр инде. Ул инде урысча әйткәндә киң таралыш алган потребительские отношения дигән сүз. Потребительский нәрсә дигән сүз? Синнән выгода бар микән? Синнән. Мин синең белән дружить буду. Синнән выгода юк икән, кирәгең дә юк дигән сүз. Менә бүгенге көндә мусульманнар кайберләре дуслаша, байлар белән, кемнең связьлары бар, шулар белән дружить итәләр, шулай бит. Чөнки аларның акчалары бар, связьлары бар. Гади мусульманлар да кырайда. Мәсәлән, бай кеше килә икән, ярдәм кирәк. Хей, штаныңны салып бирергә әзер. Факиррәк кеше килә икән, у меня нет возможности, бар кит, башкасыннан сора дип, аралашасы да килми. Югыйсә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Ад-дину хуа ан-насиха." Дин ул ихласлылык, сафлык ди. Сахабалар сорадылар: "Лиман я Расулуллаһ?" Кем каршында ихласлык, сафлык булырга тиеш? Гадилlik. Беренчесе диде: "Лиллаһи", Аллаһ каршында. Ну, аларны инде аңлашыла, әйбит. Һәм ахыргысында: "Ва амматил муслимин", һәрбер мусульман каршында. Синең каршында бай кеше торамы, факир кеше торамы? Ул мусульман, синең белән бергә җәннәткә керә торган кеше. Һәм синең белән аның арасында мөнәсәбәт ихласлыкта булырга тиеш. Байлыкта түгел, потребительский отношение булырга тиеш түгел. Мусульманларга игълан итәсен. Җәмәгать, мөхтәрәм җәмәгать, бүген безнең мәчеттә субботник була. Мәсәлән әйтәм. Җомга көнне, иртәгә шимбә, якшәмбе көн җыелышабыз, килегез. 2-3 кеше килә. Бөтенесе дә ишеттеләр бит. Ярар. Икенче игълан ясыйбыз. Мөхтәрәм җәмәгать, бу якшәмбе ял итәргә, база отдыхыга барабыз. Бушка плов, шашлыклар була. Автобуста урын юк. Автобуста урын юк. Сорау, вопрос. Бу дөрес микән? Урысча әйткәндә, пожрать, поспать, поесть, отдохнуть вакытлары бар. Мәчет тирәсен чистартырга Аллаһ ризалыгы өчен кычкырабыз бит, яратабыз бит. Ради Аллаһ, Аллаһ ризалыгы өчен бөтен эшне эшләргә кирәк. Ну, докажи. Юк шул. Менә шуңа күрә безнең һәр вакыт әйтәм. Безнең белән сахабалар арасында аермасы җир белән күк арасы. Алар күп сөйләшмәгән, ләкин күп эшләгән. Без күп кычкырабыз, а результат КПД, коэффициент полезные действия, нулевой, юк. Менә шунда безнең проблема җәмәгать. Шуңа күрә безгә карыйлар да: мусульманнар, вот так. Әйтергә тиешләр: мусульманнар, это все, это надежность, шаныш, иминлек. Отлично, мусульманлар белән эшләсән, әйбәт, все отлично. Менә бу дәрәҗәгә безгә әле ирешергә кирәк. Ирешергә кирәк. Чөнки сахабаларда ул булган. Сахабаларда ул булган. Хәтта истә булса, яшәрәк егетләр бәлкем белмәс, олы яшьтәге абыйлар теге безгә бит мәктәптә Ленин на субботнике дип әйбит. Күргәнегез бармы? Бүрәнәләр ташый. Югыйсә бит инде революция ясаган кеше. Дингә күпме зыян китергән кеше әйбит. Ләкин шуңа карамастан эшләп йөргән. Менә бу гадилек булган. Менә шул гадилек, беләсезме, кешенең игътибарын, күңелләрен үзенә җәлеп итә. Притягивает простота, кешеләрнең мәхәббәтен үзенә тарта.
Ни өчен Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям Мәдинәдә, әйтик, беренче мәчет төзегән вакытта ташлар үзе ташыды. Хәтта сахабалар әйтәләр иде: "Я Расулуллах, без үзебез эшләрбез, син ял ит. Сиңа бит инде яшь егет түгел бит инде, ял ит." Пәйгамбәрбез калдыра иде, китә иде, икенче таш ала иде. Сахабалар моны күреп әйтәләр иде: "Бесполезно аңа әйтергә, ул барыбер эшли." Чөнки кайда сахабалар шунда предводитель булган, гади булган, үзен шүргән. Кемдә кем Аллаһ каршында үзен күтәрә икән, Аллаһ Тәала аны түбәнчелеккә төшерә. Ә кемдә кем үзен Аллаһ каршында түбәнчелектә тотта, мин беркемдә түгел, мин гади генә кеше, Аллаһ Тәала киресенчә аның дәрәҗәсен күтәрә. Айса алейхиссаламның сүзе бар: "Унизившись однажды, возвысишься дважды" дигән сүз. Үзеңне түбәнчелеккә төшерәсең икән, Аллаһ Тәала сине үзе күтәрә. Син теләмәсәң дә сине тотып, менә болай бастыра пьедесталга Аллаһ Тәала. Чөнки син үзеңне түбәнчелеккә төшерәсең. Менә бик матур сүз бар. Раббым дуа, Раббым Аллаһ, миңа тәүфик бир. Синең каршыңда, күзләрең каршыңда зур булырга. Ә үземнең күзләрем каршында, үзем каршында түбән булырга. Ничтожный, мин гади генә кеше. Раб простой дигән сүз. Менә шул вакытта Аллаһ субхана ва тәала синең дәрәҗәңне күтәрә. Һәм син аны теләмәсәң дә Аллаһ Тәала сине күтәрә. Һәм син теләмәсәң дә кешеләр сине ярата башлый. Син теләмәсәң дә кешеләр сине олылый башлый, син ярата башлыйлар. Менә Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям көннәрдән бер көндә менә шулай сахабалар белән бергә утырган вакытта, алар бергә ашап утырган вакытта кырыйларында куллар утыра, раблар, элек бит рабый булганнар, хәзерге юк. Аңа әйтәләр дә: "Я Расулуллах, нигә син куллар белән бергә ашыйсың, куллар шикелле ашыйсың?" Ул әйтте: "Дөрес чынлыкта да мин Аллаһның кулы һәм кул булып ашыйм, һәм кул булып утырам" диде. Бөтен яктан. Пәйгамбәрбез үзен түбәнчелеккә төшергән. Бер кашанда. Түбәнчелеккә дигән сүз дөрес аңлагыз. Принижал үзен. Кем мин Аллаһ каршында? Беркем дә түгел. Али бин Аби Талиб радиллаһу анһуга әйткәч, син бит пәйгамбәрбезнең кияве фәлән дип, син бит шундый изге дәрәҗәле кеше, ул әйтә: "Мин сезнең арагызда сезнең шикелле кеше генә" диде. Сезнең шикелле кеше. Такой же человек, как и вы, дип әйтә иде. Менә шуңа күрә бүгенге көндә кайбер кеше: "Мин слишком крутой, субботникка килергә, пычранып йөрергә. Ана башкалар килсен. Мин слишком крутой, мәчетнең стеналарын буярга." Мәсәлән әйтәм инде, шулай бит. Мәдрәсәдә штукатурить итәргә мин слишком бай, чтобы кулларымны пычратырга. Минем 5000лек күлмәкләр, 15000 долларлык запонкалар гына, аларны пычратасы килми дип. Андый кешеләрне Аллаһ субхана ва тәала яратмый. Хәтердә менә искә төште шуны сөйләгән вакытта, безнең заманында Юсуф хәзрәт Дәүләтшинне бөтенегездә, күбегез беләсездер бит инде, Мухтасиб Сарманда иде, аннарсын кемдә, Түбәнкәмәдә, аннарсын китте, Казанга алып киттеләр. Ул безнең беренче шәкерт иде. Миндә укый иде ул. Безнең мәдрәсә бар иде. Саид хәзрәт тә укый иде, Сарман Мухтасибы, Алфас хәзрәт, Җәүдәт хәзрәт, Тукайран безнең шәкертләр иде, менә бу мәдрәсәдә укып чыктылар. Кукмарадан, бөтен Закамский регион, бөтен кеше бездә укып чыкты. Хәтта мэрия замглавалары да укып чыктылар. Замеликеси дигән мәчеттәге Гайниев Салихҗан Галиевич хәзерге имаманда минем әтинең шәкерте иде. Бөтенесе укып чыктылар, әйбит. Безнең хәтта ул вакытта Юсуф хәзрәт, аны исеме Илмар иде, Дәүләтшин. Фотография бар, яшь кенә манка малай, себерке белән, лопата белән басып тора. Субботникта эшли. Ул бер кашан да кызганмый иде. Һәр вакыт эшләргә тырыша иде. Һәр вакыт эшләргә тырыша иде. Менә тырышкан кеше, үзен түбәнчелеккә төшергән кеше, мин дип йөрмәгән кешегә Аллаһ Тәала дәрәҗә бирә. Бүгенге көндә карагыз, Казанга китеп барды. Саид хәзрәт Мухтасиб Сарманда, Алфас хәзрәт безнең һәр вакыт тырышлы кеше иде. Эшли иде мәчет төзелешендә. Әйбәт, бүгенге көндә Шаллының Мухтасибы. Менә шулай Аллаһ субхана ва тәала җәмәгать дәрәҗә бирә.
Әгәр дә син үзеңне түбәнчелеккә төшерәсең икән, түбән тотасың. Менә шуңа күрә Алла Субхана ва Тәала миңа һәм сезгә ихласлылык бирсен. Һәм үзебезне Аллаһ каршында зур тотырга. Зур тотырга ничек? Изге гамәл кылып. Ни хәтле күбрәк изге гамәлләр Аллаһның кушканнарын үтәп тыйганнарыннан тыелып эшлисең икән, Аллаһның диненә күпме ярдәм итәсең, үзеңне Аллаһ каршында нинди дәрәҗәдә күрсәтәсең икән, шул хәтле дәрәҗәң үсә. Әгәр дә син бу эш минем өчен түгел, менә бу минем өчен түгел, мин могу фәлән эшне генә, юк. Любой эшне без эшләргә тиешбез. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, бәләкәй эштән дә кызганмагыз, бәлкем ул сезгә җәннәткә керергә бер сәбәп булыр. Кызганмагыз. Җәннәткә керергә бер сәбәп булыр. Без аны белмибез. Кайбер кешеләр күп итеп мәчетләр төзеп, мәдрәсәләр төзеп йөриләр. Аллаһ каршында аларның гамәлләре ноль булырга мөмкин. Кабул итмәскә. Берсе мәчет төземи, бер нәрсә эшләми, ләкин һәр вакыт мәчеттә җыештырып йөри. Мисал иттереп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманында мәчеткә бер кара төстә хатын килеп мәчетне җыештыра иде. Негр хатын. Субботник ясый иде һәр вакыт мәчеттә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аны һәр вакыт күрә иде. Бер вакыт бу хатын килми башлады. Юк та юк. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям сорый башлады. Кайдасың бу хатын? Кайда ул? Нәрсә булды аның белән? Сахабалар әйтәләр, я Расулаллаһ, ул бу төнне үлде ди. Без аны күмдек ди. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям, нигә сез миңа әйтмәдегез? Сине уятырга уялдык, курыктык, я Расулаллаһ. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шул вакытта менә бу мәчеттә җыештыручы кол хатынның дәрәҗәсен күрсәтер өчен әйтте. Сез әгәр дә Умар яисә Абу Бакр үлгән булса иде, мине уятыр идегез. Ләкин бу гади булган кол хатын үлү сәбәпле мине уятырга курыктыгыз. Кайда аның кабере күрсәтегез диде. Һәм янына басып дуга кылды һәм бу хатынның дәрәҗәсен күрсәтте. Менә шуңа күрә онытмагыз җәмәгать. Үзегезне түбән тотсагыз, Аллаһ күтәрә, үзегезне югарыга күтәрсәгез, үзегез, Аллаһ сезне төшерә җиргә. Онытмагыз, ни хәтле өскәрәк менәсен, йыгылган вакытта нәрсә авыррак. Шуңа күрә аста гына җөрсәң. Спокойно гына, түбән иттереп, матур иттереп, гыйбадат кылып, һәр вакытта Абу Бакр радиллаһу анһуның әйткән сүзе истә тотыгыз. Кем бүген сахабалар җыелды? Расулуллаһ әйтә, кем бүген ширле кеше янына барды? Абу Бакр әйтә, мин. Кем бүген садака бирде? Мин. Кем бүген шуны эшләде? Мин. Кем бүген үлгән кешенең зияратына барып, җиназа укыды фәлән? Мин. Нәрсә генә әйтсә, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям сораса, Абу Бакр, мин. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям бу сүзләрне ишетү белән күңеле шатланды һәм әйтте, җәннәтнең 8 капкасы бар, 8 ишеге бар. Һәм шул 8 җәннәтнең ишекләреннән булыр шундый кешеләр, дөньяда үлгән кешеләр, кемнәрне һәрбер 8 ишектән монда кил дип чакырырлар. Һәм мин уйлыйм, син шулардан булырсың диде, я Абу Бакр. Менә безгә дә җәмәгать, мәчеттәге имам, безнең мәчет кенә түгел, башка мәчетләрдә кемдер сорый икән, мөхтәрәм җәмәгать, кардәшләр мусульманнар, субботникка килегез, мәчет тирәсен чистартыйк әле. Бөтен мәчет, хәзрәт, без киләбез Аллаһ йортның тирәсен чистартырга дип, бәлкем безгә җәннәткә керергә, менә бу бер себерү керергә бер сәбәп булыр. Иншааллаһ. Минем әйткән сүзләремне сез ишеттегез. Әгәр дә ул дөрес икән, ул Аллаһтан, әгәр дә мин хаталандым икән, ул миннән һәм шайтаннан, һәм мин Раббым Аллаһтан гафу сорыйм, һәм сез дә сорагыз. Чөнки Аллаһ Тәала гафу итүче һәм рәхимле. Амин. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана ва iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Innahu huwal ghafurur rahimul jawadul karimul aliyyul azimус sami'ud du'a.